Bir günü ol adashib bazıga keldi. Soldatlar onu aşattılar, şirttiler. Hem o qalarga oyladi. Qo'y o'shaqda yugurganda men ona qarayim asqa. Hey, sen bundami deb. Чико кыздырылган бәрәңгене яратмый. Чиконың яраткан әйбәре пицца. Бик тавыкны ашарга ярата. Сезнең көнегез әйбәт булмаса, ул килә дә сезне юата. Койрыкны селкеп, кәефне күтәрә.